2015 ел 18 июнь кичке сәгать 8-ләр тирәсе. Быелгы уразаның беренче көне ахырына якынлаша. Ярдәм мәчетенең Рамазан чатыры быел көн сайын 1000 кешене кабул итәчәк. Әлегә әзерлек эшләренең кайнаган чагы. Менә 200 литрлык казанда кайнар шулпа пешә. Бүген менюда токмачлы аш, янәшәдә пылау әзерләнә. 1000 порциялек пылау өчен 40 килограмм дөге, 40 килограмм ит һәм 40 килограмм кишер кирәк икән. Бүген мөселманнар 19 сәгать 34 минут ашамыйча эчмичә торды. Көн сайын ярдәм мәчетенә намаз укырга килә торган Гали абый Гарифуллинга 95 яшь. Бөек Ватан сугышын узган, Сталинград, Курск бәрелешләрендә катнашып, Германиягә хәтле барып җиткән Гали абый уразаның бер генә көнендә калдырмый. Авыр булдымы? Юк, бердә сизелмәде дә. Аның кардәше Рәфкать абый да ураза авыр түгел ди. Җиңеллек белән уразаны тотам. Менә хәбер нинди эчәсем ашыйсым килми. Бик җиңел үземне таныйм. Шагыйрә Лилия Сәләх та Рамазан буе шушында, ярдәм мәчетендә булачак. Мин үзем ураза тотынып санчка каршы, әмма Аллага шөкер, менә шунда терапевт намазларында катнаша алуыма бәхетлемен. Беренче әлбәттә сукырлар өчен барысы да җайлаштырылган һәм коляска белән дә икенә биреп була. Шунысы әлбәттә куандыра. Рамазанның башлануы белән без шатланып, шушы ниндер хисләр кичерәбез. Шуңа күрә ул бик авыр безнең өчен авыр түгел ул. Ул арада ярдәм тернәкләндерү үзәгендә сукырлар өчен Коръән уку дәресләре дәвам итә. Абыйлар аерым, апалар аерым шөгыльләнә. Гүзәл апа Кашаева Әлмәттән килгән. Әле 2012 елда ул Коръәнне ничек укырга икәнен бөтенләй белмәгән. Хәзер инде йөгереп укый, бармаклары белән. Белмәйм, авырлыкны сизмәйм. Укый алам бит әле, Аллага шөкер. Уразаның беренче көне ничек узды соң? Аллага шөкер, әлхәмдүлилләh, бик җиңел узды. Мин ураза тота башлаганыма бер 30 ел бардыр инде. Күптәннән тотам. Һәм ниһаять азан, кояш батты, авыз ачу минутлары. Берничә минутта 1000 кеше сыйдырышлы чатыр халык белән шыгрым тулды. Әлбәттә, моның кадәр кешегә хезмәт күрсәтү волонтерлар ярдәменнән башка мөмкин түгел. Аларның эшен Ринат Нуриев оештырды. Решил собрать молодежь именно для того, чтобы они получили очень много, заработали много савабов, довольства Всевышнего, да, потому что здесь мы кормим не только прихожан мечети, а здесь и инвалиды, и незрячие, и дети-сироты. И, на мой взгляд, если молодежь будет приходить и помогать, они заработают очень большую милость Всевышнего. Көне буе дәрестә булдык, әйме шу хәтле тиз вакыт узды. Biz аны даже сизмәдек, әйме апалар. Ифтар ушыймы монда? Бик шадым, әйе. Бераз булыштык баштан, анарысын инде кушылдык башка кешеләргә дә. Нравится, уже не первый год. Бик җиңел тоттык. Уразаны әле генә апалардан сорап тора идем. Җиңел булдымы, авыр булдымы? Бөтен әйтәләр җиңел булды диләр. Тоткан уразалар кабул булсын.